Из них 7 являются мастерами спорта СССР. Парного бега.